Аллаһтан башка гыйбадәт кылынырга лаеклы бер зат та юк. Мөхәммәд, салләллаһу галәйһи вә сәлләм, безгә Аллаһ Тәгалә иңдергән сүзләрне, Коръән Кәримне җиткерде. Өммәтенә туры һәм дөрес юлны күрсәтеп калдырып, үз вазыйфасын, пәйгамбәрлек вазыйфасын үтәде. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның сәхабәләренә, туганнарына һәм туры юл белән баручыларга, шулай ук безгә ислам динен ирештергән һәм җиткергән ата-бабаларыбызга Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре һәм бәрәкәтләре булса иде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Фәәминү биллаһи вә расулихи вән-нурилләзи әнзәлнә вәллаһу бимә тәгъмәлүнә басыйр. Аллаһ Тәгалә әйтте, Иман китерегез, ышаныгыз Аллаһка һәм дә Аның Расүленә, Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә, һәм дә нурга Аллаһ Тәгалә иңдергән, ягъни Аллаһ Тәгалә иңдергән Коръәнгә. Аллаһ Тәгаләнең аятьләренә һәм Аллаһ Тәгалә сез кылган гамәлләрне күреп торучы. Шулай ук Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, аннан сорадылар, Фәәхбирни ганил имани, нәрсә ул иман дип. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Ән туъминә биллаһи вә мәлаикәтиһи вә кутубиһи вә русулиһи вәл йәүмил ахири вә туъминә бил кадәри хайриһи вә шәрриһи. Нәрсә ул иман, нәрсә ул мөэмин? Мөэминнең билгесе иман, иман нәрсә ул дип сорагач, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Иман ул Аллаһ Тәгаләгә ышану, инану, һәм дә Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләренә инану, Һәм дә Аллаһ Тәгаләнең китапларына, ягъни пәйгамбәрләренә җибәрелгән китапларга, Тәүрат, Инҗил, Коръән кебек китапларга инану Аллаһ Тәгаләдән булуына аларның һәм дә Аллаһ Тәгаләнең илчеләренә, бәндәләрдән туры юлны күрсәтүче кешеләрне Аллаһ Тәгалә сайлаган һәм билгеләгән аларны илчеләр итеп кешеләргә аңлатыр өчен, Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәрен ирештерер өчен Адәм галәйһиссәламнән башлап соңгы ахыр заманы пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә һәм ахирәт көненә ышану, ягъни дөньялар бетәчәк һәм Аллаһ Тәгалә каршына барып басачакбыз, мәхшәр мәйданында җыелачакбыз һәм Аллаһ Тәгаләгә каршында җавап бирәчәкбез һәм җәннәт һәм җәһәннәмгә бәндәләр керәчәк һәм шулай ук тәкъдиргә ышану, тәкъдирнең, язмышның, яхшысы да, яманы да Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнгән, Аллаһ Тәгалә белеп тора һәм адәм баласы Аллаһ Тәгаләнең белеменнән, тәкъдиреннән башка һичбер нәрсә кыла алмас. Шушы нәрсәләрнең бер-берсенә, берсенә генә дә ышанмаган кеше мөэмин булмас, имансыз булыр. Чөнки бу нәрсәләр иманның нигезе. Адәм баласының акылы камил булмау сәбәпле, ягъни Аллаһ Тәгалә кебек камил зат түгел, адәм баласы зәгыйфь зат һәм аның акылы да камил була алмый. Шул сәбәпле аларны иман шартларын белеп ышана алмый, белә алмый, күрә алмый, акылы җитми, шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте итеп пигамбәрләрне җибәрде, безгә ул әйберләрнең барысын да барлыгын һәм аңа ышанырга, иман китерергә кирәклеген аңлатыр өчен һәм без бу иман шартларына ышанабыз һәм Аллаһ Тәгаләгә иман китерәбез. Иман китергәннән соң нәрсә ул ислам дип сорагач, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Әл-исламу ән тәшһәдә ән лә иләһә иллаллаһ вә әннә Мухәммәдән расулуллаһ вә тукыймәс-саләтә вә туътиз-зәкәтә вә тасума рамазана вә тәхуҗҗәл бәйтә ин истатагътә иләйһи сәбилә. Ислам нәрсә ул дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аңлатты, Ислам биш баганадан тора, биш нигезгә нигезләнгән, терәлгән. Һәм кем шушы биш әйберне үтәсә, ул мөселман булыр. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Ислам ул, иң беренче, Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәт кылынырга лаеклы зат, иләһ, юк һәм Мөхәммәд, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Аллаһның расүле, илчесе дип шаһитлык бирү, Инану һәм фарыз намазларны туры. ягъни биш вакыт намаз уку һәм зәкятләрне бирү, байлыгы җиткән кешеләргә, нисабка җиткән кешеләргә малларының бер өлешен фәкыйрьләргә, мескеннәргә Аллаһ Тәгалә билгеләгән юлларга тоту, тарату һәм Рамазан аенда сәламәт кешеләргә ураза тоту һәм дә мөмкинчелеге булган кешеләргә гомерендә бер тапкыр хаҗ кылу, Мәккә җирләренә барып, Аллаһ Тәгалә билгеләгән рәвештә хаҗ гамәлләрен кылу, шушы ул ислам, дип Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм аңлатты. Шулай итеп, иман шартларына ышанган кеше, Аллаһ Тәгаләгә инанган кеше мөэмин булыр һәм дә шушы биш фарызны үтәгән кеше мөселман булыр һәм бу ислам диненең билгеләре, баганалары. Аллаһка инанып, намаз укыган, ураза тоткан, зәкят бирүче һәм мөмкинчелеге булса, хаҗга баручы гына мөселман дип аталыр һәм мөселман булыр. Аллаһтан башка табынырлык зат юк һәм Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең колы һәм илчесе дип шәһадәт китергәннән соң һәрбер мөэмин, мөселман кеше биш вакыт намаз укырга тиеш, байлыгы булса зәкятен ел да чыгарырга тиеш һәм дә Рамазан аенда сәламәтлеге булса ураза тотарга тиеш һәм дә мөмкинчелеге булса гомерендә бер тапкыр хаҗ кылырга тиеш һәм фарыз. Без шушы әйберләргә ышанабыз, аның фарызлыгына, мәҗбүрилегенә һәм үтәргә тырышабыз. Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте иманлы бәндәләренә, ягъни фарызларын үтәп, тыйганнарыннан тыелган колларына мәңгелек җәннәтләрне, мәңгелек рәхәт йортын һәм әйтте Коръәндә, Вәбәшширилләзина амәнү вә амилүс-салихати әннә ләһум җәннәтин тәҗри мин тәхтиһәл әнһар. Вәлләзина амәнү вә амилүс-салихати уләикә асхабул җәннәти һум фиһа халидун. Аллаһ Тәгалә бу аятьләрдә әйтә, Әй Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, шатландыр иман китерүчеләрне һәм дә иман китереп изге гамәлләр кылучыларны, аларга җәннәтләр булыр, ягъни бакчалар булыр, ул бакчаларның асларыннан елгалар агып торыр. Һәм шулай ук әйтә, Кемнәр иман китерделәр, Аллаһка ышанып инандылар һәм дә изгелекләр кылдылар, ягъни Аллаһ Тәгалә иман китерделәр һәм изгелекләр кылдылар дип бергә китерә, ягъни намазларын укыдылар, зәкятләрен бирделәр, уразаларын тоттылар һәм мөмкинчелеге булганда хаҗ кылдылар. Иман китерделәр һәм изгелекләр кылдылар, шулар инде җәннәтнең хуҗалары булырлар. Ягъни җәннәт бакчаларының хуҗалары, сахибләре булырлар һәм алар анда мәңге калырлар, ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә, Раббыбыз, вәгъдә итмәде, фарызларын үтәмәүче, намазларын укымаучы, уразаларын тотмаучы колларына җәннәтләрне. Җәһәннәм гөнаһлы мөселманнарны Җәһәннәмнән гөнаһлы мөселманнарны сәҗдә әсәрләре, сәҗдә эзләре буенча җәннәткә чыгарырлар, чөнки Аллаһ Тәгалә сәҗдә эзләрен җәһәннәм утына хәрам кылды, диде Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм. Ә Аллаһ Тәгаләгә намаз укып сәҗдә кылмаган, үзенең Раббысына башын, билен бөгүдән эреләнгән, һаваланган, тәкәбберләнгән кешеләрне кем чыгарыр җәһәннәмнән? Ә бит Аллаһ Тәгалә сезне барлыкка китерүче. Аллаһ Тәгалә әйтте, ягъни бәндәләрне барлыкка китерүче, ничек ул бәндә эреләнә, тәкәбберләнә, үзенең башын, билен Аллаһ Тәгалә каршында бөгүдән. Аллаһ Тәгалә әйтә аятьтә, Вә мән югърид ган зикри Раббихи яслукһу газабән сагада. Һәм кем Раббысын искә алудан, Раббысын зекер итүдән баш тартса, ягъни намазларын укымаса, бирер аңа Раббысы Алла сызлангыч авыр газапны, диде. Җәбир радыяллаһу ганһу әйтә, Аллаһның илчесе пәйгамбәребез әйтте, ди, Бәйнәр-раҗули вә бәйнәл-куфри тәркус-саләһ, кеше белән көферлекне аеручы әйбер ул намазны калдыру, диде. Намаз, иманның иң олы билгеләреннән. Һәм дә иң беренче кыямәт көнендә кешеләрдән гамәлләрдән намазлары турында соралыр. Шуңа күрә иман китергән һәрбер бәндә биш вакыт фарыз намазларын үтәргә тиеш. Басып укый алса, басып укып, басып укый алмаса, утырып укып, утырып та укый алмаса, ятып укып Аллаһ Тәгалә кушкан фарыз гамәлне үтәгәндә генә ул кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында аның йөзе якты булыр. Һәм шулай ук әйтте Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Коръән хөкемнәрен белеп тә, ягъни намазның фарыз икәнен белеп тә, намазларын калдыручылар турында. Һәм без, ягъни озын хәдистә, һәм без килдек, ягъни Исра Мигъраҗ вакыйгасында Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә җәннәт һәм җәһәннәм һәм аның әһелләре, җәһәннәм әһелләре күрсәтелде һәм шул намаз укымаучылар турында Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Без килдек, үттек бер кеше яныннан, Ул кеше ятып тора иде, җирдә ята иде, ә икенче берәү, аның өстендә басып, олы таш белән аның башын бәрә һәм чәрдәкли иде. Аның башы чәрдәкләнә иде, ә таш тәгәрәп төшә иде. Соңыннан, теге икенче кеше ташны алганчы, беренче кешенең башы кире үз хәленә, сәламәт хәлгә кайта иде һәм икенче кеше кире ташны алып, аның башын тагы чәрдәкли иде һәм шулай итеп дәвам итә иде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Бу нинди кешеләр? дигәч, Җәбраил фәрештә, Бу, намаз укымаучы кешенең газабы, дип аңлатты. Ягъни мондый бәндәләргә газаптан котылу бер мизгелдә дә булмаячак. Һәрбер гамәл, изге гамәлләр әле кылу гына җитми, алар риядан имин булырга тиеш, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә булырга тиеш. Кеше сүз әйтмәсен дип Коръән укыту кебек, яки садака биреп дога кылуны көтеп торулар кебек, Болар барысы да, ягъни яки кеше күрсен дип, яхшылыклар, изгелекләр эшләү, болар барысы да тузан кебек шома ташка утырыр һәм, ишеп яңгыр явып киткәннән соң, ул таш ялтырап калыр, тузаннары юылып, шуның кебек андый гамәлләр һичбер файда китермәс, мәгәр зыян китерерләр. Һәрбер изгелек, намаз булсын, ураза, зәкят, хаҗ булсын, кешеләргә изгелек кылу булсын, мәчетләр салу, мәдрәсәләр тоту булсын, һәрбер изге гамәл тик Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен генә булырга тиеш, шул вакытта гына ул гамәлләр кабул ителер. Әмма инде рия керсә, кешеләр күрсен дип, кешеләр ишетсен дип яки мактаныр өчен, яки кешеләргә сөйләр өчен булса, ул гамәлләр шома ташка кунган тузан кебек коеп яңгыр яуганнан соң юылып юкка чыгарлар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Йә әййүһәлләзинә әмәнү лә тубтилү садакатикум билмәнни вәл-әзә кәлләзи кәлләзи юнфикъу мәләһү риаән-нәси вә лә юъмину билләһи вәл-йәүмил-ахир фәмәсәлүһү кәмәсәли сафванин галәйһи турабун фәасабәһү вәбилун фәтәрәкәһү салдә Лә якдируна галә шәйин мимма кәсәбү, валлаһу лә яһдил каумәл кәфирин. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә, Эй иман китерүчеләр! Үзләрегезнең кылган садакаларыгызны, изгелекләрегезне миннәт һәм әза кылып, ягъни кешеләрнең исләренә төшереп, кылган гамәлләрегезне искә алып яки мактанып, юкка чыгармагыз, батыл кылмагыз. Бу, болай эшләүчеләрнең хәле шундый булыр, кем, кешеләр күрсен дип, малларын инфак кылып, сәдакалар итеп биреп, Аллаһ Тәгаләгә ышанмыйча һәм ахирәт көнгә ышанмыйча йөрер, аның мисалы, шома таш кебек, ул шома ташка кунган тузаннар, коеп яуган яңгырдан соң, шоп-шома булып калырлар. Ул тузанның һичбер әсәре калмас, һәм алар үзләре эшләгән эшләр эшләр үзләре эшләгән эшләрнең һичбер нәрсәсенә ирешмәсләр. Аллаһ Тәгалә кяфер кавемнәрне һидәяткә күндермәс дип, Аллаһ Тәгалә әйтте, Болай эшләүчеләр кяфер кавемнәр дип. Кешеләргә сөйләр өчен яки мактаныр өчен яки искә алыр өчен кылынган гамәл ләр. гамәлләр яки гыйбадәтләр һич кабул булмаслар һәм бу кяферләрнең эше, диде. Аллаһ Тәгалә һәрбер гамәлләрне күрүче, ишетүче һәм белүче. Әмма инде кемнәр изге гамәлләрен Аллаһ ризалыгы өчен, ихлас күңелдән, чын күңелдән кылсалар, Аллаһ Тәгалә әйткәнчә, ул кылган изгелек бер бөртек кебек, аннан ун башак чыгар, бер бодай бөртегеннән ун башак чыккан кебек, һәр һәм ул һәр башакта йөзәр орлык булырлар. Шулай итеп, Раббыбыз Аллаһ бер изгелек Кә 700 изгелек савабы бирер һәм үзенең яраткан бәндәләренә тагы да арттырыр. Без кылган намазлар да, биргән садакалар, тоткан уразалар, кылган хаҗлар да Аллаһ Тәгаләгә кирәк түгел, Аллаһ Тәгалә ул гамәлләргә мохтаҗ түгел. Бәлки бар нәрсә Аллаһ Тәгаләнеке. Сезнең сәламәтлегегез, малларыгыз, балаларыгыз, ашаган ризыкларыгыз, эчкән суларыгыз, сезнең гомерләрегез Аллаһ Тәгалә кулында. Әллә Аллаһ Тәгалә сезгә чир җибәрсә, сез ул чирдән котылучымы? Әллә Аллаһ Тәгалә сезнең байлыгыгызны, балаларыгызны, ризыкларыгызны алса, сез аларны кире кайтарып алучымы? Әллә сезне юктан бар иткән Раббыгыз Аллаһ сезнең җаныгызны алса, сез җаныгызны тәнегезгә кире кайтаручымы? Әлбәттә, юк! Бу эшләр һәрберсе Аллаһ Тәгалә тәкъдирендә, Аллаһ Тәгалә кулында. Җир йөзе Раббыларын танып, Аңа гыйбадәт кылучы бәндәләргә генә тиешле. Аллаһ Тәгалә әйтте, Вә ләкад кәтәбнә физ-зәбури мин бәгъдид-зикри әннәл-арда ярисүһә гыйбадияс-салихун. Инде без яздык Зәбурда, зикер кылынганнан соң, җир йөзен җир йөзенә варис булырлар Аллаһ Тәгаләнең изге булган бәндәләре. Яздык, ягъни тәкъдир кылдык, ди. Дөреслектә, җирне мирас итәләр изге бәндәләрем. Җир бер Аллаһка гына гыйбадәт кылучы мөэминнәрнеке. Ә бер Раббыларына гыйбадәт кылмаучыларның бу дөньяда да җаннары тыныч түгел һәм ахирәттә дә нинди куркыныч газап көтә аларны. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә мән әгърада ган зикри фә иннә ләһү мәгыйшәтән занкә. ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى Аллаһ Тәгалә Таһа сүрәсендә бу аятьләрдә әйтә, Ә кем Мине искә алудан, зекер итүдән баш тартты, аны, аңа, Бәхетсез тормыш насыйп итәрбез. Һәм без аны Кыямәт көнендә сукыр хәлдә торгызырбыз. Ул әйтер, Эй Раббым, эй Хуҗам Аллаһ, ни өчен Син мине сукыр хәлдә торгыздың, дип, мин бит күрә идем, күзләрем күрә иде, дип. Аллаһ Тәгалә әйтер, Шулай сиңа Безнең аятьләребез, Аллаһ Тәгаләнең барлыгының билгеләре, килгән иде, син аларны оныттың, син алардан баш тарттың, шулай итеп, бүген Без сине онытырбыз, ягъни җәһәннәм газабында калдырырбыз, дип Аллаһ Тәгалә әйтер. Ләкин кяферләр үзләре генә бәхетсез тормышта яшәү түгел, бәлки мөэминнәрне дә туры юлдан яздырырга төрле ысуллар белән тырышалар һәм тырышачаклар. Аллаһ Тәгалә бу турыда кисәтте һәм әйтте, Вә лә йәзалүнә юкатилүнәкүм хәттә яруддукүм хәттә яруддукүм ган диникүм ин истатагу. Аллаһ Тәгалә әйтә, Һәм алар дәвам итерләр сезгә каршы сугышуда, хәтта сезне динегездән кире кайтарганчы, әгәр булдыра алсалар. Шулай ук әйтә, Вәлән тарда ганкәл яһүду вәлән насара хәтта тәттәбиа милләтәһүм. Һәм алар, яһүдләр һәм насаралар, сездән һич риза булмаслар, хәтта сез аларның милләтләренә, алларның диннәренә ияргәнче. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә кисәтте, һәм бу бүгенге көннәргә дә кагыла безнең, Юшәкул умаму ан тәдәга галәйкум кәмә тәдәгал әкәләту галә касгатиһа, фәкалә каилун, Вә мин кыйлләтин нәхну яумәиз? Калә бәл әнтүм йәүмәиз кәсир вәләкиннәкүм гусаун кәгусаис сәйли вә ләйәнзәгәннәллаһу мин содури гадувикум әл-мәһабәтә минкум вә ләйәкъзифәннә фи кулубикумул вәһн. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Килер шундый вакыт, дип, өммәтләр, төрле халыклар сезгә ябешерләр, ничек бер табак артындагы ашаучылар табактагы ризыкка ябешкән кебек. Шуннан арадан бер сәхабә сорады, Әй Аллаһның илчесе, ул вакытта без әз булырбызмыни, ягъни саныбыз әз булганнанмы, дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Юк, сез ул көннәрдә бик күп булырсыз. Ләкин сезнең күплегегез диңгез күбеге кебек булыр, ягъни күбек кебек файдасыз булыр күп булса да, һәм Аллаһ Тәгалә сезнең дошманнарыгызның күңелләреннән сезне хөрмәт итүне, сездән куркуны алып ташлар һәм сезнең күңелләрегезгә вәһн, ягъни түбәнчелекне салыр, һәм вәһн нәрсә дигәндә, әйттеләр, ул дөньяны сөю һәм үлемнән курку булыр күңелләрегездә, дип әйтте. Болар барысы да иманның зәгыйфьлегеннән. Һәм мөселман кеше бу әйберләр турында онытмаска тиеш, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм кисәткән эшләрдән сакланырга һәм боерган, Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәре боерган эшләрне эшләргә тиеш. Шул вакытта бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, бәхеткә, иминлеккә ирешер. Йә иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә сезгә хәрам иткән нәрсәләрдән сакланыгыз. Исерткечләрне Аллаһ Тәгалә хәрам кылды. Дуңгызны, бисмилласыз суелган итләрне, балыклардан башка, һәм ир-атларга җефәк киемнәр киюне хәрам кылды. Алтын бизәнгечләр яки бизәнүләрне ирләргә хәрам кылды. Тезеннән кендеккә кадәр булган гаурәт җирен хатыныннан башкаларга күрсәтүне тыйды, хәрам кылды. Ә хатын-кызларга йөзеннән, кул чукларыннан һәм аяк чукларыннан башка җирләрен иреннән башка, туганнарыннан башка кешеләргә күрсәтүне хәрам кылды. Мөселман хатын-кызларының чәчләрен, түшләрен, балтырларын, беләк ләрен, ягъни гаурәт җирләрен күрсәтеп йөрүләре җәһәннәмгә керүгә сәбәп булучы әйберләр. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Җәһәннәм әһелләренең күпчелеге хатын-кызлар, диде. Шуңа күрә дә, йә иман китергән бәндәләр, өй әһелләрегез, хатыннарыгыз, балаларыгыз өчен сез җаваплы һәм бу турыда сез дә соралачаксыз. Һәм шулай ук, ашаганы хәрам, эчкәне хәрам, кигәне хәрам булган кешенең ничек инде догасы кабул булсын, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Фәәммәл-инсану иза мәбтәләһу раббуху фәәкрамәһу вә нәгамәһу фәякулу рабби әкрамән, вә әммә иза мәбтәләһу фәкадәрә галәйһи ризкаһу фәякулу рабби әһанән. Аллаһ Тәгалә әйтә, Кешене Раббысы сынау өчен нигъмәтләндерсә, ул әйтер, Раббым мине нигъмәтләндерде, дип. Һәм сынау өчен бәла җибәреп, ризыгын әзәйтсә, әйтер, Раббым мине түбәнсетте, дип. Ләкин болар барысы да сынау, һәм нинди яхшы бүләк әзерләде Раббыгыз сынавын үтәүчеләргә, мәңгелек җәннәтләрне! Ул җәннәтләрнең асларыннан елгалар агыр, һәм нинди авырттыручы куркыныч газап бу дөнья сынавын үтә алмаучыларга! Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да туры юлдан баруларыбызны насыйп кылса иде. Аллаһ Тәгалә һәм Пигамбәре өйрәткән юлдан барып, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, бу дөньяда да Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, җан тынычлыгына, гаилә тынычлыкларына ирешүләребезне һәм дә ахирәттә Аллаһ Тәгаләнең иманлы бәндәләргә әзерләнгән.